Assalamu alaikum muhtaram millatdoshlar. Siz Yangi G'asr kanalында авыл, андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә шиксез шатбыз. Бүгенге чыгарылышта чәчү эшләре соңгы гектарларга күчте. Алда тагын да җаваплы шыр көтә, терлек азык әзерләү. Күп еллык үләннәр күтәрелә. Җыеп алырга техникалар әзерме? Әтнә районыннан безнең репортаж. Буасында күперен дә төзиләр, суында ситтерәләр. Республика мелиораторлары оешманың 100 яшын билгеләп үтә. Сабан туйларын милләттәшләребез генә түгел, чабыш атлары да түземсезләнеп көтә. Чабышкаларны тәрбияләү серләрен Сергей Ишмаков аңлатыр. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Татарстанда чәчү эшләренең 95% башкарылган. Бәрәңге, яшелчәләр һәм кукуруз бераз артта кала. Аларның 80 һәм 70% өлеше чәчелгән. Соңарының төп сәбәбе яңгырлар дип аңлата аграр министр. Быелгы апрель-май айларында яуган яңгырлар узган елгыларыннан 2 тапкырга күбрәк. Марат Җаббаров 5 июньгә кадәр барлык хуҗалыкларда чәчү эшләрен тәмамларга тиеш дигән бурыч куя. Прошедшие осадки сильно уплотнили почву. Үткән яңгырлар туфракны тыгызлады. Шуның аркасында каткан җир өслеген ватырга кирәк. Орлык тишелеп чыкканчы да, оннан соң да бу эштә ротацион тырмалар кулай. Узакламый терлек азыгы әзерләргә керешәчәкләр. Бу нисбәттән барлык төр чапкычлар, тураткычлар ташу өчен арбаларның төзеклеге югары дәрәҗәдә булырга тиеш. Кайбер районнар кимчелекләрне төзәтмәгән әле. Яңгырлар явып, инде кояш та җылыта башлады. Пешәннәр дә күтәрелеп китәр дигән өмет бар. В Алексеевском и Верхнесонском районе запаздывает с подготовкой корма. Азык әзерләү техникасы буенча Әгерҗе районының Нәүрүз агрофермасы, Буада Заря, Югары Ослан, Алексеевск районнарында Кызыл Шәрык хуҗалыгы калыша. Алда Август Агро һәм Агросила җәмгыятьләре бара. Ниһаять көннәр җылынды. Җирдә дымыда бар, үләннәр тиз күтәрелер дип фаразлый белгечләр. Яшерен батырын түгел, бу кышта республиканың күп хуҗалыклары булган терлек азыгы запасларын ашатып бетерде. Бер дә юкка гына аграрийларга терлек азыгын ел ярымга җитәрлек итеп әзерләргә киңәш итмәделәр. Димәк, бушаган базларны янәдән тутырып куярга туры киләчәк. Аграр министрлыкның махсус комиссиясе шушы берничә көндә районнарга йөреп, терлек азыгы әзерләү техникасының торышын, саклау базларының әзерлеген күздән кичерде. Киләсе атнадан көньяк районнар күп еллык үләннәрдән синаж салуны башлыкта җибәрер мөгаен. Азыкны сыйфатлы итеп әзерләү өчен үләннәрне үскән чорында ук лабораторияларга биреп тикшертеп тору зарур. Синаж салуны да озакка сузмаса кирәк. Бер базны 2-3 көндә тутырып, өстен каплап куйсаң яхшы. Бу үтә дә җаваплы чорда тагын ниләргә игътибар итәргә кирәк. Андый нечкәлекләрне министрлык комиссиясе белән бергә хәбәрчеләребез дә Әтнә районына барып өйрәнеп кайтты. Илсур абый Гыймадиев авыл хуҗалыгында төрле елларны күргән механизатор. Техникаларны күздән кичерергә килгән комиссия вәкилләре дә бер үземә 2 комбайн дигәч аптырап калгандыр. Икесенә өлгерәм дип өлгереп булмый инде, малайларым булмаса булмый. Шул әйтеп торам бит инде, үземнән 3 малай бар минем. Менә кичкенәсе төпчегеннән башлый инде, кичкенәсе быел сельхозны бетерә, механик, инженер механикны. Менә июнь аенда аларның дипломнары инде Алла бирсә, исән сау биреп кайтсын. Менә шундан ул кайтып эшли инде, шуннан соң уртанчы малай төнгә кайта. Бөтенесе кайтып, шулай итеп эшли инде. Кайсы булып шулай утыра. Кичкенәдән эшләп үстеләр, әле даже олысы белән уртанчысы КСКда студа эшләделәр. Менә бу Ягуар комбайны 2008 елга. Бер кулдан гына гел төзәтеп торгач, бүген дә сафта бу комбайн. Кышын хәтта барабаннарына кадәр сүтеп җиган Илсур абый. Моның өчен җылы гаражлары бар. Кирәкле запчастларны алып кайтып торгач, эшнең кыенлыгы юк ди. Менә быел да күп еллык үләннәр чабарга әзер ул. Салкын булды, шушы 1-2 көндә менә кояш карады, мәрхәмәтле, бик әйбәт күтәрелеп китте. Где-то бер менә 2 көн эчендә 10-15 сантиметрга бәрде дә куйды. Шул сезонга 3 тапкыр алабыз инде сезонда. Шукусны алабыз. Шукусыга быел чыгарып бетермә. Менә анысы бар инде. Мондый куәтле чит ил техникалары булганда терлек азыгы әзерләү озакка бармый. 7-8 көндә җыештырып алабыз диләр. Таң республикада иң уңышлы эшләүче хуҗалыкларның берсе. Машина трактор паркында җайлап төзекләндерәләр. Чит ил техникалары да кар астында кышламый. Зур бина булдырганнар. Хәзер терлекчелектән тыш техника паркы цифрлаштырыла. Яшь белгечләр бар мәгълүмат белән компьютер аша гына идәрә итә. Гомумән хуҗалыкта читтән килгән эшчеләр юк. Барысы да шушы җирлектән. Компьютерлаштыру ул бер караганда ниндидер специалистка эшен кыенлырак иттереп дип уйласаң да кыенлык бирми. Әгәр дә син үзең эшләгән эшләреңне компьютерда
үз вакытында көн сайын аны шунда кертеп бара аласың икән, ул сиңа наоборот, ул сиңа бер ярдәмче генә булып тора. 4600 мөгезле эретерликнең 1800 савым сыеры. Көндә 57 тонна сөт саталар. Быел терлек азыгы өчен 1000 гектарда күп еллык үләннәре бар. 1000 гектарда кукуруз чәчкәннәр. Узган ел тотылган запаслар урынына тагын әзерлисе бар бит. Безнең узган елгы запаслар аның алдагы елдагы запаслар белән генә бу ел чыгып җитәбез без. Әгәр дә корма кирәклеге бүгенге көндә безгә 1 ел ярымлык запас белән чыгарга кирәк. Ышанычлырак булсын өчен, шуңа күрә где-то 30 000 тонна кукуруз силысы кирәк безгә һәм 20 000 тоннага якын ышанычлы булсын өчен күп еллыклардан шулай уңыш җыйнап алырга кирәк. Күләм белән бергә сыйфатка да игътибар зур бирелә. Ни дисәң дә, терлекләр өчен 10 якын рацион гына төзиләр бит. Примерно бездә бар бүгенге көндә сыерда 4 төрле рацион. Бу основной рацион, разбойная группа бар. У нас сухостойная группа, новотельная группа и транзитная группа. Соңгы вакытта азык үзәкләре хакында сүз бара. Монда аларны тәгәрмәч өстендәге азык үзәге диләр. Чөнки шушы агрегатлар азыкны рацион буенча бутап малларга тарата. Безнең бөтен миксерларда контроль системасы белән оборудоваться ителгән алар. Зоотехнический учет бара, контроль бара һәм алар бухгалтерия белән безнең синхронизация эшләнгән. Монда бәлки дөрес тә уйламыймдыр инде, дөресән дә карма-центрларына аның мөмкинлекләре зуррактыр да. Но әгәр дә принцибын карасак, что көпчәктәге миксер белән стационарный карма-центрның аның икесендә эшләү принцибы бер үк. Терлек азыгын сыйфатлы итеп әзерләү мәсьәләсе быел да катгый куела. Һәм бу аңлашыла да, малларның сәламәтлеге дә шуңа бәйле. Кышын синажны тикшертеп, җитешмәгән маддәләрне сатып алуга караганда, аны салганда ук тиешле таләпләрне үтәүен хәерлерәк дип белгечләр. Хуҗалык инде современный животноводство белән эшләгән вакытта атна сайын чыгып килә торган яшел массаны лабораториядә тикшереп, аның аксым показателен, хой вещество показательләрен белеп торып, самый оптималь вакытында заготовкага чыгу һәм инде югалтуда шул вакытта күп булмый, икенче яктан безнең сыйфатлы азык әзерләнә. Икенче тукталыш шахтер хуҗалыгы. Монда да әзерлек югары дәрәҗәдә дип бәяләнде. Техникалары яңа, механизаторлар тупланган. Узган ел яңа җылытыла торган ремонт остаханәсе дә төзеп куйганнар. Газ белән җылытыла. Шунда ук җылы душлары да бар. Бу уңайлыкларны элек эшләгән механизаторлар күрсә, ни диярләр иде икән. Запас чәчләр дә янәшә бүлмәдә генә. Гел кирәк булып торганнары даими кул астында бар. Аграр министрлыкның махсус комиссиясе бүгенгә барлык районнардагы техника агрегатларының торышын бәяләп чыгарга тиеш. 9 июнь көнне безнең Балтач районында республиканский семинар үтәчәк. Как раз ошо без аны инде как день сенажа дип әйтик, терлекчелеккә азык әзерләү буенча бөтен технологияларны күрсәтеп, монда инде растениеводлар да безнең терлекчелекләр дә, инженерлар да үзләренең дилерлар килеп, үзләренең технологияларын күрсәтә торган мероприятие була. Бүген инде без Әтнә районында, Әтнә районы инде безнең ул республика күләмендә 2-3 урынны сөт саву буенча алып бара торган район үзе кичкенә генә булса да, менә шундый зур күләм сөт савалар. Димәк, терлек азыгы әзерләүгә якын арада старт биреләчәк. Быел безгә аны күбрәк күләмдә сыйфатлы итеп әзерләргә кирәк булачак. Җәйне мул сөт чыры дип бәяләргә гадәтләнгән инде без. Гәрчә алдынгы хуҗалыклар, агрофирмалар сыерларын бөтенләй көтүгә чыгармый хәзер. Аларда кышында, җәендә сөт күләме бер чамада тирбәлә. Ә менә авыл кешесе алай булдыра алмый. Җыелып электр көтүчесе алалар да сыерларын болыннарга куалар. Беренчедән ташып ашатасы юк, икенчедән абзарлары җилләп тора. Өченчедән яшел үлән сыерның сөтен арттыра. Тик менә җәй җитүгә сөтне сатып алу бәяләрен киметә иделәр. Быел андый күңелле бер чыган хәл күренми әле. Узган тапшыруларда шәхси хуҗалыклардан сөтне сатып алу бәяләре бик чуар дидек. Кайдадыр ул 30 сум булса, кемдер литрын 24 сумнан тапшырырга мәҗбүр. Бу атнада сөт хаклары иң түбән булган Тукай районына юнәлдек. Җитәкчелек моны ничек итеп уңай якка хәл итмәкче? Тулырак киләсе видеоязмада сөйләрбез. Кызыл Байрак авылының табигаты исен китәрлек. Урман аланына киреп утырган диярсең. Бүген биредә нибары 6 сыер бар. Аның да 5-се Вәлиевләр гаиләсендә. Сөтне җыючыларга тапшырмасаң, авыл кешесе дә сатып алып бетерә торгандар. Җыючыларда бәяләр бик түбән бит. Хәзерге моментта хәзерге корма бәяләре белән сөт тапшыручыга сөт тапшыра башласаң, бер сыер ашатырга да җитмәгән. Шуңа без
хәзер интернет бит җайлы. Интернет аркылы шалдагы магазин белән связьналар иттек тә, һәм шуларга сдавать итеп барабыз сөтен дә каймаганда полностью перерабатывать итеп, фасовать итеп, готовый продукция итеп. Үзең итеп бирәсең. Үз итеп бирәбез. Алай исәпләп караган булмаса, алай күпме кирәк сиңа литры? Литры белән шутлаганда, бөтен тары үзебез алган таралар ниләрне шутлаганда чиста 40 сум литрыннан кала. Тукай районы авылларында яшәүчеләр терлікне күпләп асырамый. Барлыгы 3900 мал исәпләнсә, шуның 1000-нән артыгы савым сыерлары. 8 сөт җыючы исәптә. Сатып алу бәяләре түбән, нибары 24 сум. Әлбәттә, мондый сан район җитәкчеләрендә нык борчый. Бүгенге көндә бик түбән бәядән әйтергә кирәк. 23 сумнан җыялары менә моңынча. Соңгы район башлыгы Фармис Сагыш белән киңәшмәдән соң инде 1 сум 50 тиңгә сөтнең җыю бәясе күтәрделәр. Ләкин без барыбер канәгать түгел, дөресен әйткәндә, без хәзер башка бәя күтәрү юлларын карыйбыз. Шушы сөтнең алуның берничә кооператив белән бүгенге көндә сөйләшү алып барабыз. Шушы сөт җыючыларны чораштырабыз. Шушы кооператив белән күбрәк бәягә ала торган. Һәм дә без уйлыйбыз, якын арада без инде шушы бәяне күтәрүгә бары ирешәчәкбез. Югыйсә, соңгы 4 елда 20 мини-ферма төзелгән районда. 5 сыер асраучыларга җирле казнадан бушка саву аппаратлары да өләшкәннәр. Хәзер инде сөт бәяләрен күтәрүгә дә ирешсәләр, сыер саны артып китмәсмәле. Шул бәяләр түбән булганлыктан күп сыер асраучылар сөт җыючылар белән эш итү яклы түгел. Башка юнәлешне үз иткән алар. Мәсәлән, Мәләкәс авылында яшәүче Михайловлар гаиләсе 42 баш мөгезле ретерлек асрый. Бүген 12 сыер савабыз ди Людмила. Көтүгә 18 баш мал куалар. Авылдан тагын 16 баш килеп өстәлә. Бу кадәр мал асрау җиңел хезмәт түгел. 200 литрга тутырдык менә, тагын 2 сыер бозауласа, алай булса артып китә. Сөтне әйбәт кенә тапшырып барабыз, менә шәһәргә барабыз, производство сыры дигән җир бар шундый. Шулар сөтне 30 сум белән алалар. Безнең өчен бик яхшы бәя дибез, потому что Сөт җыючыларга биргәнегез бар имы әлегрәк? Юк, үзебез сатып карадык, но вакыт җитми безнең ала җиргә, а былай уңайлырак булып чыкты менә. Савылган сөт сыйфатлы, майлылыгы да 3,8% була диләр. Шуңа сыр ясаучылар кызыга торгандыр инде. Ире Юрий терлек санын тагында арттырыр иде. Тик менә җирләре җитми. Азыкны сатып алуга караганда үзең әзерләсәң яхшырак дигән фикердә хуҗа. 12 гектар җир бар менә люцерна чәчкән җир. Ну, безгә. Безгә тагында күбрәк кирәк җир. Җир кирәк. Мөрәҗәгать итәгез соң район җитәкчелегенә. Менә итәргә дип йөрибез әле. Сатмаска сузмаска инде. Шулай инде. Авыл янәшәсендә эшкәртелми яткан җирләр дә бар икән. Әмма хуҗасыз түгел алар. Җир мәсьәләсен район җитәкчелегеннән башка гына хәл итә алмый Михайловлар. Тукай районы фермерлары да сөтне эшкәртеп сату яклы. Бакчасарай авылында Миңнехуҗиннар заманча сыер траклары төзеп куйган. Төп максатлары сыйфатлы сөт сау. Сыйфаты яхшы икән, сораучылар да күп ди Равил Миңнехуҗин. Качественного молока очень мало. Сыйфатлы сөт бик аз. Без данунга 1 литрын 40 сумнан бирәбез. Алар Самарага алып китәләр. Логистика 400 километр тәшкил итә. Әлеге сөт алтын бәясенә төшә бит. Шуңа күрә бүгенге көндә biz тулысынча үзебез эшкәртүгә күчә башладык. Бу цехта алар савылган сөтнең бер өлешен эшкәртә. Сыр ясауны җайга салганнар. Буратта, моцарелла, страчетелла исемнәрен телеңне сындырмый гына әйтә алмассың. Шулай ук йогурт, эремчекләр дә ясыйлар. Но молоко это сырье. Сөтне башта эшкәртергә, аннан соңына сатарга кирәк. Иң мөһиме сыйфат. Тиздән безнең сыерлар 1200 баш булачак. Шуның 1000 генә савылса да күпме шимал дигән сүз. Әлегә бер сыердан уртача 31 литр савабыз, аны 40 литрга җиткерергә исәп. Төп максатлары көндәлек 40 тонна сөт савуга ирешү. Аның литрын 40 сумнан саткан очракта шактый табыш керәчәк фермер хуҗалыгына. Әмма бу һавадагы торна сыман гына әле. Это экономика, это не я. Я просто руководствуюсь этими цифрами. Әмінә монысы Арча районы Хәсән Шайх авылының беренче көтүе. Апас авыл җирлегендә хыял белән түгел, чынбарлык белән гомер итәләр. Шушы 6 авылда 650 хуҗалык бар. Бүгенге көндә шушы 6 авылда 620 савым сыерыбыз бар инде. Көн сайын сөтне халык издава итеп бара. Буларны 3 эшмәкәр башкара инде безнең. Вакытында җыялар, акчасын да биреп баралар. Көнгә менә бүгенге көндә 7 тонна ярым сөт тапшырып баралар инде хуҗалыклардан җыелган инде. Бүген күп авылларда мал саны кими, бу җирлектә киресенчә арта. Моның сәбәпләрен нәрсә белән аңлаталар?
3-4-леләре бик күп инанын. 6 сыер, аннан да күбрәк асраучылар белән генә җирлек буенча 26 хуҗалык бар бездә. Монда инде күмәк хуҗалыгыбызда аягында нык басып тора инде. Ул кормаларын, печәмен, саламын да бирә, фураж эшләгән кешесенә инде фуражын да бирә. Менә инде хайван асрау өчен мөмкинчелек була икән, кеше хайван башын киметми. Бездә узган елга караганда, менә бу ел авыррак ел булса инде, азык белән дә хайван саныбыз артты гына. Шулай ук кеше ферма, мини ферма төзүчеләребез дә бар. Узган ел шушы авыллардан сөтне 2 җыючы сатып алган. Декабрь аенда 3-нчесе дә килеп кушылган. Менә шуннан башланган күрәсең сәламәт көндәшлек. Нәтиҗәдә сөт бәяләрен 3 мәртәбә арттырганнар. Декабрь аеннан январь аеннан инде, әлеге көнгә кадәр шулай саклана. Сакланса ярар иде без инде үзебездә, инде майны төшмәгәченнән июнь айларында төшәр дип уйламыйбыз. Аннан июль, август айларында күтәрелә башлый инде ул, Алла бирсә. Суытмыйча җибәреп булмый. Менә хәзерге вакытта сөтләрне җылы килештә алырга туры килә. 6-7 сыер асраган кеше саклый алмый иртәнге сөтне. Без инде специаль шуның өчен холодильниклар алып куйдык. Суытып җибәрмәсән сөт әши. Борылып кайткалады инде безнең сөтләр. Чебиләргә творог ясыйсы аннан соң үзең. Суыткычлар куелган, суытылган сөтнең сыйфатлы икәнен дә беләбез. Әле кооперативка хөкүмәт тә җыелган һәр литр сөт өчен субсидиясын бирә. Бәя әнә шулай күтәрелә торгандыр инде. Кыскасы, сөтне сатып алу бәяләрен көйләп була икән бит. Бары авыл җирлеге башлыкларының, район җитәкчелегенең төпле карарлар кабул итүе генә кирәк. Узган гасырда күпләп буалар төзелгәнендә, һәр хуҗалыкта яшәшә генә түгел, хәтта күп еллык үләннәрнең сугарулы мәйданнарда үскәнендә хәтерлибез. Әмма 90нчы елларда бу эш бераз онытылып, аңа игътибар кимесә дә, 2010 ел су сиптерү җайланмаларының кирәклеген тагын бер кат искәртте. Әле бүген дә аерым мәйданнарга сугару агрегатлары урнаштыру дәвам итә. Республикада мелиорацияның оешуына бүген 100 ел. Аны зурлап Корстон сәүдә күңел ачу йортында билгеләп үттеләр. Ел ярым içinde bizge 500 min kub suya tırgan 2 zor platini tizildiler. Ondan sonra 5, her birisi 65 hektar sugara tırgan 5 kazanki degen оборудование getirip koyduk. Bunun beyası bu programda 50 milyonluk, bunun оборудованиесine 70% mine Minserkus aşağı verilgen subsidiyi 30%'ın üzerimiz төлеп geçirdik. Uzgan yıl rayon boyunca 14,5 центнер зерновойлардан оңыш алды, засука булды. Республика боюнча 15 центнер алдылар. Узган ел менә шул басуда 47 центнер оңыш алдык без. Благодаря неустанному труду, высочайшему профессионализму, ответственности и преданности своему делу мелиораторов создаются гарантированные и независящие от капризов погоды продовольственной безопасности страны. Обеспечивая сохранение и улучшение плодородия земли. Подается вода на поля и населенные пункты для снабжения населения. Татар халкының милли бәйрәме Сабан туена да санаулыгына көннәр калып бара. Ә инде аның алыштыргысыз ике бизәге ул да булса милли көрәш һәм ат чабышы. Әмма елга бер килгән бәйрәмдә сынатмас өчен икесенә дә ел дәвамында әзерләнергә кирәк. Шүпрәледә атлар үрчетү белән шөгыльләнүче Сергей Ишмуков бу нисбәттән артык борчылмый да. Инде берничә ел рәттән Сабан туйларда ат чабышы чемпионы булган Җойдакның нияте быел да сынатмаска. Шулай да ат чабышында җиңүнең төп сере нидә? Чиста токымлы атларны ничек дөрес итеп тәрбияләргә соң? Буларның барысы хакында да тулырак киләсе видеоязмада. Сергей абый үзе һөнәре буенча ветеринар, Буа ветеринар техникумын тәмамлаган. Хәзерге көндә үзе янгын сүндерүче булып эшли. Ләкин ничек кенә булмасын, бала чактан ук атлар белән мавыга ул. Ярышларда җиңәрдәй токымлы атлар үрчетү аның балачак хыялы. Атларым чистокровные атлар. Скакали на международных скачках. Есть грамотные медали, кубки имею. Ешеп бенде шул вогодуза. Мен обратителдем үйдетіп тұрайдым, он чистокровный верховой порода атларны. Урын етмеге баштады да глава администрацияға обращать етілдім. Глава администрации менға, пожалуйста, деді, землю выделим, деді, жерни выделяттелер, регистрация уздырдық, межевание уздырдық. И монда мен ясадым үзіме загон, сарай, су, кірттім, электричество. Сергей Ишмуковның фермасында хәзерге вакытта барлыгы 19 чиста токымлы инглиз аты бар. Шулай ук орел токымлы, гади эш токымлы атларны да күрергә була әле монда. Сергей абый яныннан көне буе бала чага, яшь үсмерләр өзелми. Балаларның да, зурларның да ат өстендә йөреп карыйсы килә.
Әлбәттә инде Жайдак үз тәҗрибәсе белән уртаклаша, балаларга ат белән дөрес итеп идарә итү серләрен дә өйрәтә. Балалар немен рәттен потом секретне, ничек атланырга, ничек алар белән общаться, ничек менергә, ничек тәшәргә, ничек тотылырга седлода. Вот шуларны өйрәтергә беренче. Мисал өчен апалы энеле Тукаевлар инде берничә ел Сергей абый белән бергәләп атлар дөньясы үзенчәлекләренә төшенәләр. Айгөл инде 8нче сыйныфта белем ала. Киләчәктә аның хыялы да мал табибы булу. Һәрберсенә беренче без утыралынан беренче знакомиться ителәбез инде. Аннарысын утырабыз, йөреп карыйбыз. И ат үзе шата кешене. И ат безгә шаса, үзе ат кешене шатса, без ул атта йөрибез. Ат үзенчә карый ул кешене. Кеше ат ул бик каты кешене запоминает. Яхшылык эшләгән кешене прям каты. Начарлык эшләсә ул ат начарлыкны үзенең исендә калдыра. Поэтому атларга гелән яхшылыкны эшләргә кирәк. Айгөлнең атлар белән мавыгып киткәненә ни бары бер генә ел. Ә менә аның инесе Адель 10 яшьлек кенә булуына карамастан, әле апасын да уздыра. Мин инде 2-3 ел атайрым. Атта мин кызыксындым, гонкаларны карап, ат чабышларын мине Сергей рәтә. Зур үскәс, башак катырак булгас, минем сабантуйларда, уңга скачкаларда да йөргәм килә. Сергей Ишмуковның район республика күләмендә узган ат чабышларында төрледән-төрле ярышларда катнашып яулаган җиңүләре бихисап. Мисал өчен 2018 елда ул үзенең Лилия кушаматлы аты белән Арча районының Яңа Кырлай авылында үткән ат көнендә 3нче урынны алып, аргамак призына лаек була. Моне чистокровный. Она сама-то на кубке СНГ скакала, 2 место. Отец Сокол сейчас стоит на этом племенном отделении ипподроме, купили от меня. Прошлогодний чемпион Сабантуя. Узган елгы Сабан туенда Сергей Ишмуковның 6 чиста токымлы аты катнашкан. 6-сы да призлы урыннар яулаган. Быел инде ул барлыгы 4 атны милли бәйрәмгә әзерли. Жайдак сүзләренчә атларны 10-12 яшькә кадәр чабышларга чыгарырга ярый. Мен дә тренировать итәм, һәр көнне 2-3 километра кругта. И ашатам. Көнде вареный овес 2-3 килограмма, 1 кашык бал, тоз, 2 кашык песок и тагын нәрсә, йомырка, тауык йомыркасы, 2-3 штук. Чтоб дыхалкасы ачылсын и кечкерсен. И регулярный тренировка. Һәр көнне Сабантуйга хәтле. Сергей абыйның киләчәккә планнары әле байтак. Аның төп хыялы районда үз исемендәге ат спорт мәктәбе булдыру һәм күбрәк яшьләрне җәлеп итү. Шулай ук Сергей Ишмуковның татар токымлы атлар үрчетү белән дә җитди шөгыльләнергә нияте бар. Ни дисәң дә, ат ул элек-электән кешенең тугры дусты һәм ярдәмчесе дә. Юкка гына аты барның дәрте бар димәгәннәрдер. 26 майда Казан дәүләт аграр университетының Тулпар спорт комплексында көрәш буенча республика күләм шәхси команда ярышлары узды. Әлеге бәйге уку йортының 100 еллык юбилеена багышланган. Турнирда республиканың төрле районнарыннан һәм Россия төбәкләреннән килгән студентлар катнашты. Барлыгы 20 югары һәм урта махсус уку йортыннан килгән 80-нән артык көрәшче 6 авырлык үлчәмендә көч сынашты. Ләкин шулай да татарстанлылар сынатмады. Командалар арасында беренче урынны келәм хуҗалары үзләрендә калдырды. Основная цель этого турнира популяризации от нашей национальной борьбы. Әлеге турнирның төп максаты күбрәк көрәшчеләрне үзебезнең аграр университетка җәлеп итү. Татар авылы, мөхите, татар көрәше безнең милли кыйммәтләребезне саклап калу өчен бик мөһим. Бу турнир узын гомерле булыр дип ышанып калабыз. Һәр елны үткәрә алсак, көрәш буенча ярыш тагын да танылып китәр дип уйлыйм. Соревнования, вот в свое время я тренировал здесь. Студент чакта мин монда тренерда булдым. Ул вакытта ярышлар бик әз була иде әле. Ләкин барыбер күрше районнардан да көрәшчеләр киләләр иде. Үзебезгә дә Татарстан буйлап төрле ярышларга йөрергә туры килде, Әлмәткә дә барган булды. Хәзер исә әлеге турнирларны ешрак оештыруларына күңел шатлана. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын киләсе җомга 18 сәгатьтә карарга онытмагыз. WhatsApp номеры аша сезнең теләк тәкъдимнәрегезне кабул итәргә әзербез. Аралашып яшик, исәнлектә күрешергә язсын.